Эфирда атна яңалыклары студияда Гөлназ Гайни исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Алабугада 65 яшьтән өлкәнрәкләр һәм ялгыз яшәүчеләр өчен кайнар линия эшли башлады. Шәһәрнең ковид госпиталена өстәмә 7 дана үпкәләрне ясалма вентиляция аппараты киләчәк. Россия мөселманнарының динья нәзарәте иратларга мөселман булмаган хатын-кызларга өйләнүне тыйды. Алабугада 65 яшьтән өлкәнрәкләр һәм ялгыз яшәүчеләр өчен кайнар линия эшли башлады. Өлкәннәр иртәнге 8-дән кичке 6-га кадәр 7-58-12 телефоны буенча мөрәҗәгать итә алалар. Волонтерлар аларга азык-төлек, дарулар һәм беренче чиратта кирәк-яраклар китерүдә ярдәм итәчәк. Алабугада коронавирус белән хәл бөтен Россиядә кебек үк бик тотрыксыз кала бирә. Барлык куркынычсызлык чараларын үтәргә һәм өлкәннәргә кирәкле ярдәм күрсәтергә кирәк, дип белдерде гомум шәһәр киңәшмәсендә район башкарма комитеты җитәкчесе Ленар Нургаянов. Алабуга өлкәннәре волонтерларга ярдәм сорап мөрәҗәгать итә алалар. Катлаулы эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә кайнар линия эшли башлады. Аның номеры 7-58-12. 58 волонтер 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә дарулар һәм азык-төлек китерергә әзер. Дөрес, әлегә шалтыратулар булмаган дип сөйләде гомум шәһәр планеркасында район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Ягудина. Бу атнада картлар өчен интернат-йорт һәм психоневрология интернаты карантинга күчерелде. Моннан тыш айрым буйрыкка кадәр район территориясендә мәдәни масса күләм спорт һәм башка чаралар үткәрү туктатылды. Общее число зараженных COVID-19 районда ковид белән авырган кешеләрнең гомуми саны 77 кеше, 69 кеше терелде, 7 кеше һәлак булды. Октябрьдә икенче дулкында коронавирус йоктыруның 2 яңа очрагы ачыкланды. 2020 елның 9 ноябренә булган мәгълүматларга караганда, ковид очрагы белән расланган бер кеше медицина күзәтү астында тора. Узган атнада чит илләрдән барлыгы 14 кеше кайткан. Барлык анализлары да бар. Октябрьдә ОРВИ белән 1436 кеше теркәлгән. Якын тирә районнардан ковид госпиталенә 307 кеше салынган. Исегезгә төшерәбез, ковид таралу куркынычларын киметү максатларында мәҗбүри кешеләр күпләп була торган урыннарда, җәмәгать транспортында, такси парковкаларда, лифтларда битлекләрне кию мөһим. Моннан тыш, кичке 11-дән иртәнге 6-га кадәр чыгаруга хезмәт күрсәтүдән тыш, кафе һәм рестораннар эше тыелган. Гөлназ Гайни, Гөлнара Салихова, Михаил Филатов, атна яңалыклары. Коронавирус темасын дәвам итеп, Алабугага өстәмә рәвештә үпкәләргә ясалма вентиляция аппаратлары кайтарылачак. Барлыгы 7 дана. Бу турыда Алабуга районы матбугат хезмәте хәбәр итә. Бүген Алабуганың ковид госпиталендә 92 кеше дәвалана. Табиблар хәбәр иткәнчә, дәвалау бу елның язына караганда күпкә авыррак уза. Еш кына кешеләр госпитальгә салуларын үзләре сорый. Хәзер пациентлар авыруның катлаулы формасы белән китерелә. Авыручылар арту сәбәпле өстәмә җиһазлар да таләп ителә. Якын көннәрдә госпитальгә Чаллыдан 3 ИВЛ аппараты һәм Казаннан 4 шундый аппарат кайтарылачак. Вазгыять киеренке кала бирә. Поликлиникадагы чиратларга килгәндә, табиблар пациентларга үзләре язылган вакытка килүләрен, битлек киюләрен һәм санитар-эпидемиологик нормаларны үтәүләрен сорый. Сәламәтлек саклау учреждениеләренә ихтыяҗ булмаганда йөрисе түгел. Әгәр югары температура берничә көн дәвамында саклана икән, сулыш алу авырлыгы сизелсә, кичекмәстән ашыгыч ярдәм машинасын чакыртырга кирәк, ди табиблар. Россиялеләрне акчадагы коронавирустан ничек котылырга икәнлеген өйрәттеләр. Галимнәрнең мәгълүматлары буенча, купюралардагы вирус 25 көн эчендә һәлак була. Яңа төрдәге COVID-19 коронавирусы кәгазь һәм тимер акчада күпмедер вакыт сакланырга мөмкин, әмма аны йогышсызландыруы бик җиңел. Банистлар берлеге эксперты Роман Леонов шулай дип белдерде. Бу хакта Спутник радиосы хәбәр итә. Леонов билгеләп үткәнчә, акчага сәнәгать масштабларында дезинфекция ясыйлар. Белүемчә, Кытайда юаньны үзләрендәге үзәк банкның ниндидер базаларында зарарсызландыралар. Бездә дә нәкъ шуның белән шөгыльләнәләр, дип ачыклык кертте ул. Белгеч сүзләренчә, купюралар 25 көн тирәсе саклагычта ята. Вирусологларның мәгълүматлары буенча, бу вакыт эчендә коронавирус һәлак була. Акчаны иш шартларында зарарсызландыру өчен медицина спирты, пульверизатор һәм вакыт кирәк. Әгәр кеше шир йоктырудан курка икән, ул акчага спирт сиптерә ала. Спирт кипкәнче акча 10 минут ятарга тиеш. Шулай эшләсәң, аларда бернинди микроб, бактерия һәм вирус та калмаячак, дип киңәш итте Банистлар берлеге эксперты. Алабуга махсус икътисади зонасында Аурус маркалы премиаль автомобильләр җитештерүгә 6 миллиард 600 миллион сум акча кертеләчәк. Махсус икътисади зонаның инвестицион партнеры Берләшкән Гарәп әмирлекләренең Тавазун фонды булачак. Бу турыда Алабуга махсус икътисади зонасында күзәтүчеләр советы утырышында билгеле булды.
Машиналар җыю Синергия 2 индустриаль паркының әзер җитештерү майданчыкларында башкарылачак. Тавазун Гарәп фонды инвестицияләренең гомуми күләме 110 миллион евро тәшкил итәчәк. Рөстәм Миңнеханов Аурус проекты Россия президенты Владимир Путин контролендә булуын искәртте һәм республика Берләшкән Гарәп әмирлекләреннән беренче тапкыр инвестицияләр җәлеп итүен әйтте. Проектны эшләтеп җибәрү 2021 елның беренче кварталына билгеләнгән. Аның ярдәмендә 2024 елга 132 яңа эш урыны булдырылачак. Утырышта каралган икенче проект суыткыч туңдыргыч җиһазларын җитештерү. Аның инициаторы Кытайның медиа көнкүреш техникасы җитештерә торган иң эре компаниясе һәм аның Россия партнеры Континент җитештерү карарлары җәмгыяте. Проект буенча елына 350 мең берәмлек суыткыч җитештерү күздә тотыла. Инвестицияләр күләме 1 миллиард сум тәшкил итәчәк. Өченче проектны гамәлгә ашыру белән инде эшләп килүче Алабуга резиденты СТ Алабуга җәмгыяте шөгыльләнергә планлаштыра. Ул автобуслар, махсус техника һәм йөк транспорты җитештерә. Җитештерүне киңәйтеп, компания елына изотермик фургоннар өчен 4,5 мең берәмлек су сибү панельләре чыгарырга планлаштыра. Яңа җитештерү Синергия 2 индустриаль паркында әзер майданчыкларында оештырылачак. Моның өчен 247 миллион сум акча юнәлтелә, 144 эш урыны булдырылачак. Искәртәм, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов узган ел әлеге махсус икътисади зонаның илдә иң яхшысы булганлыгын әйтте. Хәзер анда эшләп килүче 33 производство урнашкан, 7 меңнән артык эш урыны булдырылган. Шәхси инвестицияләр күләме 140 миллиард сум тәшкил итә. Дөньядагы катлаулы эпидемиологик вазгыятькә һәм кайбер чикләүләргә карамастан, без махсус зонаны алга таба үстерү буенча эшне дәвам итәбез, диде ул. Алабуга районында гриппка каршы прививка ясау кампаниясе дәвам итә. Районның сәламәтлек саклау учреждениеләренә 30 410 доза вакцина кайтартылган инде. Прививкаларны Совигрипп һәм Флю-М препаратлары белән ясыйлар. Медицина хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, Алабугада 51 364 кешегә прививка ясату планлаштырыла. Шуларның 14 меңнән артыгы балалар. Бүгенге көндә халыкның планнан 57%-тан артыгына гриппка каршы прививка ясатылган инде. Әлеге авыруга каршы прививка ясарга теләүчеләргә 309 кабинетка шәһәр сырхауханәсенә мөрәҗәгать итәргә була. Прививканы шулай ук шәһәр поликлиникасы филиалларында һәм табиб амбулаторияләрендә ясатырга мөмкин. Әгәр кемдер прививка ясатырга инде соң дип саный икән, табиблар бу алай түгел дип ышандыра. Бу атнада Россия Федерациясе мөселманнарының диния нәзарәте иратларга мөселман булмаган хатын-кызларга өйләнүне тыйды. Россия мөселманнарының диния нәзарәте ислам динен тотучы иратларга, башка дини карашларга ия булган хатын-кызларга өйләнүне тыйып чыкты. Россия Федерациясе диния нәзарәте аерым алганда, Россия Федерациясе территориясендә конфессияра никахлар рөхсәт ителми һәм җирле мөфти карары буенча аерым бер очракларда гына мөмкин, диелә идара сайтында урнаштырылган дини бәяләмәдә. Мөселман кешесе шулай да мөселман булмаган хатынга өйләнә икән, бу төрле проблемаларга китерәчәк дип санала. Мәсәлән, балаларыннан бары ислам динендә генә тәрбияләп булмаячак, чөнки алар белән вакытның күп өлешен әтиләре түгел, әниләре үткәрә. Бу тенденция мөселман тамырларының юкка чыгуына китерергә мөмкин, диелә. Республика мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Инстаграмда: "Безнең Россия Федерациясе дини нәзарәтенә мөнәсәбәтебез юк. Шуңа күрә аларның нәтиҗәләре Татарстанда үзара мөнәсәбәтләргә берничек тә йогынты ясамаячак", дип җавап бирде. Әлеге хәбәр интернет челтәрләрендә күп кенә фикерләр уятты, ләкин күпчелек кеше шулай да төрле диннәр арасындагы никах мәхәббәт билгесе дип саный. Мәхәббәт ул бернинди шикләрне дә белми. Бүгенгә менә шулар, мин Гөлназ Гайни сезнең белән саубуллашам. Авырмагыз. Прогноз погоды на 15 ноября. В Елабуге в воскресенье будет малооблачно. Днем температура составит -8 градусов, ночью -15. Атмосферное давление будет составлять 769 миллиметров ртутного столба. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб. Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс». Совершим добро вместе. Фонд Анжелы Вавиловой собирает средства для лечения детей из Елабуги. Им срочно нужна ваша помощь. Каждый рубль может помочь детям с тяжелыми заболеваниями. И даже незначительный вклад способен помочь ребенку вновь стать счастливым и здоровым. Давайте вместе поможем вылечиться детям из Елабуги. Нурлы иртә, кояш нуры, күңел нуры, Алабуга нуры,
Алабуга нуры? Алабуга нуры. Алабуга нуры. Безнең нурлы газетабыз. Районда булган вакыйгалар, хәбәрләр, кызыклы әңгәмәләр, намаз вакытлары, телевизион программа, белдерүләр, район сулышы, аның ни белән яшәве хакында хәбәрдар булырга теләсәгез, Алабуга нурына язылмый калмагыз. Алабуга нуры. Кызык. Неработающие пенсионеры, доход которых не достигает прожиточного минимума, получают федеральную социальную доплату. В случае трудоустройства на работу во избежание удержания из пенсии вам необходимо подать заявление в пенсионный фонд о прекращении выплаты ФСД. Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11. Нет возможности оплачивать по кредитам или имеются просрочки? Компания «Финансовый юрист» поможет освободиться от непосильных долгов. Бесплатная консультация по телефону 8 904 719 90 20.